Башка хәбәрләргә күчәбез. Республиканың Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Александр Абыдинов исемендәге Башкала автотранспорт техникумында булды. Бирегә килергә аны студентлар, сайлаучылар белән чираттагы очрашуда чакырганнар иделәр. Парламент рәисенә заманча остаханәләр һәм уку классларын күрсәттеләр. Бүген анда пассажирлар йөртүне оештыру, транспорт белән идарә итәргә, төрле машиналарны ремонтларга һәм хәтта локомотив машинисты белгечлекләренә өйрәтәләр. 2015 елдан бу ресурс үзәге булып тора. Биредә автомәктәп тә бар. Бер сәгатьлек очрашуда Фәрит Мөхәммәтшин тышкы сәясәткә, дәүләт телләренә ия булуга, Татарстанда волейбол үсешенә кагылышлы төрле сорауларга җавап бирде. Дәүләт Советы рәисе үзе дә шулай ук профессиональ машина йөртүче, бу һөнәргә ул Әлмәт техникумында өйрәнгән. Очрашу ахырында бүләкләр белән алмашу булды. Студентлар парламент башлыгына уенчык Чайка машинасын бүләк иттеләр. Фәрит Мөхәммәтшин спорт җиһазларыннан тыш балаларны волейбол зениты матчына һәм Зөя калкулыкларында халыкара тарихи техника фестиваленә чакырды. Бик шатланып, күңелем күтәренке, бу Абыдинов исемен йөртә торган автотранспортный техникум бик урынлы, бик белемле, нәтиҗәле практиканы биреп, үзебезнең укучыларны тормышка әзерли.